Kimler bizge yürek kışın bire, turmuş bulak ite. Әнкәйләр тәрәзәдән күзен алмый көтә, балам кайтыр диеп. Әнкәйләр безнең өчен кемнәр дуа кыла, безгә бәхет тели. Әнкәйләр кирәк икән үз гомерен бирә балалары өчен. Әнкәйләр кемнәр безгә күкрәк сөтен бирә, бишек җырын көйли. Әнкәйләр йөрәгендә булган назны сала үз сабые өчен. Әнкәйләр безгә кемнәр изге теләк тели, җанын бирә газиз әнкәйләр. Күңел кояшыгыз сүрелмәсен, мәңге яшәгезче, әнкәйләр.